أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah Teala Kur'an'da aytgan Euzu billahi mineşşeytanirracim Kullu nefsin zâikatul maut. Her bir can iyesi ölüm acısın tatıyacak. Şulay ikinci orunlarda aytila Әллә нинди тау куышларына, мәгарәләргә, мөмкиндәгечә бункерларга кирип качсагыз да, үлем ул сезне куып тота дигән. Бу дөнья, мөхтәрәм җәмәгать, фани. Фани дигәне вакытлыча. Аллаһ Тәгалә күп урыннарда безгә әйтә: "Вал ахирату хайру ва абқа" дип, ахират ул бу дөньяга караганда хәерлерәк тә һәм мәңгелектә, озынрак та дип әйтә. Бу дөньяда без, мөхтәрәм җәмәгать, 90 ел яшәсәң дә, 100 ел яшәсәң дә, 1 ел яшәсәң дә, 1 көн яшәсәң дә, кунакта гына һәм һәрберебезнең кайтасы урыныбыз Аллаһ каршына. Һәм атабыз Адәм алейһиссалам белән анабыз Һаваның урыннары, иләре, авыллары, шәһәрләре дип әйтикме, туган җирләр, туган урыннары, дөньяга барлыкка килгән урыннары ул җәннәт. Безнең бу тормышка килүебез дә дөньяны артык ярату, дөнья малын артык куу өчен түгел, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп, Аллаһ биргән сынауларны күркәм үтеп, дәрәҗәле үтеп, Аллаһның рәхмәтенә, җәннәтенә кире кайту. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, үлем дигән әйбер хак. Бай кешегә дә, ярлы кешегә дә ул килә, акыллы кешегә дә, надан кешегә дә, дәрәҗәле кешегә дә, гади кешегә дә ул килә. Без аның хакында онытмасак иде. Ни кызганыч, үлем турында искә ала башласак, без әйтәбез, әйдәгез күңеллерәк темаларга сөйләшик әле, үлем турында искә алмыйк әле дип, ләкин үлемне искә алмасаң да, аның турында уйламасаң да, ул килә. Иң аянычы, иң куркынычы шунда, көтмәгән, уйламаган вакытта килсә, ул бик кыен. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссалам әйтеп калдырган: "Иксиру мин зикри хадимил лаззати." Күп итеп искә алыгыз ләззәтне кисүче хакында, ягъни үлем хакында күп искә алыгыз. Әгәр без инде үлемне искә алсак, Аллаһ каршына кайтырга бар икәнлеген белсәк, без инде әзер булабыз. Әзерләнәбез, менә үлемне искә алган кеше, еш искә алган кеше, ул башка кешедән нәрсә белән аерыласың дигәндә, беренчедән ул тәүбә кылуны кичектерми. Тиз арада тәүбә кылырга тырыша, гөнаһ эшләде, ярамаган эш эшләде, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый, чөнки белеп булмый, Алла сакласын, күпме калган, бүген Аллаһ каршына кайтырга булса, нәрсә белән кайтасың? Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, үлемне искә алган кеше ул нишли? Аз белән дә канәгать була. Аллаһ биргән ниъмәтләрне куллана, файдалана, шуңа шөкер итә, шуңа риза була, чөнки аңлый бу дөньяда вакытлыча гына. Дөньядан нинди генә малларың, нинди генә дәрәҗәләрең булса да, син аны алып китә алмыйсың, ул дөньяда кала. Гаиләң дә, балаларың да, йортларың да, машиналарың да, бөтенесе кала, бары тик изгелекне генә алып китеп була. Менә шуңа күрә инде үлемне онытмаган кеше, үлемне искә алган кеше, ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга да ялкауланмый, тырышлык белән, ихласлык белән ул гыйбадәт кыла. Чөнки Раббысы белән очрашырга әзерләнә. Үзенең сөйгән Раббысы белән очрашырга әзерләнә. Ничек егет үзенең кызын янына барырга сагына, көтә, теге әзерләнә, анардан да күбрәк иттереп Аллаһны сөйгән, Аллаһны яраткан кеше ул әзерләнә. Буш кул белән Раббысы каршына кайтмаска. Әгәр дә кеше дөньяны артык яратып,
Dünyada мәңгі яшим дип, үлем турында уйланмаса, андый кеше инде әле тормыш алда, әле титтіріп яшисе бар, тәүбә итәргә вакыт күп дип, тәүбәсендә кичектерә. Һәм шулай иттереп, тәүбәдә кылмыйча китеп барырга мөмкин. Һәм шулай ук дөньяны яраткан кеше, үлемне искә алмаган кеше, ул дөньяда җәннәт төзергә тели, дөнья нимәтләре артыннан куа, тырыша, талаша, сугыша, ыршыша, кемнедер рәнҗетә, нинди юллар белән булса да, мал артыннан куа, ләкин ул белми. Ул мал анарга файда китерәме, шатлык китерәме, киресенчә кайгына китерәме, бәрәкәте буламы, юкмы. Һәм шулай дөньяны артык яраткан кеше, үлемне искә алмаган кеше, ул инде гыйбадәт кылырга да аның вакыты юк. Дөнья куасы бар, эшкә барасы бар, әле оныкларны садиктан аласы бар, тегесен аласы бар, булай итергә бар, аннары барымын әле, аннары дип кичектерә, намазларын да тыныч кына укый алмый, уразасын да тота алмый, һәм шулай буш кул белән Аллаһ каршына да кайтып китүе мөмкин. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, үлемне искә алу, үлемне әзерләнү ул инде түгел, менә кайбер кешеләрдән ишетергә туры килә, мин инде әзерләндем, мин инде зираттан кабер урыны да билгеләп куйдым, чардуган да алып куйдым, хәтта таш та ясатып куйдым, кәфенлекләр дә алып куйдым, мин әзер дип. Әлбәттә, монысы да бик күркәм. Ләкин иншаалла без дөньядан киткәч, барыбер кабер дә табырлар, кәфенлек дә табырлар, таш та куерлар, ләкин без бит аларны ахирәткә алып китә алмыйбыз. Ахирәткә үзебез белән гамәлләребезне, изгелекләребезне алып китә алабыз. Шуңа күрә изгелекләрне күбрәк иттереп әзерләсәк иде, Раббыбыз каршына, галәмнәрнең тәрбиячесе каршына, безгә биргән күпме санап бетергесез нимәтләр бирүче Аллаһ каршына буш кул белән кайтмасак иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.